Искиткеч, гаҗәеп, белиссимо. Бу сәйлән тапшыруын караганда әйтелә торган сүзләр. Бүген дә алар яңгырармы? Озакламый белербез. Исәнмесез тамашачылар. Кагыйдәләребез буенча финалистларыбыз бары тик тере тавышка җырларга тиеш. Ә бүген конкурсыбыз ул да булса ретро җырларга багышланган. Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров кебек бөек шәхесләребезнең рухына әлеге тапшыруыбыз дога булып ирешер дип уйлыйбыз. Ә финалистларыбыз бүгенге тапшыруга ничек әзерләнде микән? Безнең сюжетыбызда. Айдар абый, без Сәйлән проектының финалистлары. Без сезне бик яратабыз, сезнең иҗатыгызны күптәннән беләбез. Һәм әлбәттә, безнең сезгә сорауларыбыз бар. Сез безнең яшьтә нинди идегез? Булай бик актив кына идем, миңа калса. Спортны ярата идем, физкультура уку дәресләрен. Шуннан җыр дәресе бар иде бездә, анда ярата идем. Математиканы да яратмыйм дип әйтә алмыйм. Географияны бик яраттым. Айдар абый, сез пародияларга ничек карыйсыз? Ничек карыйм, көлеп карыйм инде пародиялар. Әгәр дә пародияны яхшы итеп эшлиләр икән, мин аларга рәхмәт кенә әйтәм. Чөнки мин үземә ничектер читтән карап торган күк күз алдына китерәм үземне. Әгәр дә ул кешеләргә охшый икән, димәк ул уңышлы пародия. Айдар абый, яхшы җырчы нинди җырчы дип уйлыйсыз? Яхшы җырчы ул үзенең урынын аңлап, җаваплылык хисе белән яшәгән җырчыдыр дип уйлыйм. Айдар абый, Инстаграмда сез кешеләргә үзегез җавап бирәсезме? Мин үзем күзәтеп барырга тырышам һәм үзем җавап бирергә тырышам. Айдар абый, мөмкин булса, минем дә сезгә соравым бар. Сезнең сәхнәгә җырлыйсы килмичә чыкканыгыз булдымы? Юк, андый вакытлар юк дип әйтә алмыйм. Андый вакытлар бик сирәк булса да булгалый. Кызганычка каршы. Андый вакытлар бик булмасын иде. Айдар абый, сезнең тавышыгыз үзгәргәндә сез нишләдегез? Мин күбрәк малайларга моны сөйлим, үзем тәҗрибәдән чыгып. Әгәр дә шундый вакыт бар икән, була бит инде шундый вакыт ул килеп җитә, тавышыгыз үзгәргән вакытта җырламыйча торырга тырышыгыз берәр ел. Үзгәргәч яңадан җырлый башларсыз. Айдар абый, безгә телекләрегез нинди? Иң мөһиме үз манера дип әйтим, үз инде тавышыгызны табырга тырышыгыз. Кемгәдер теге ошарга тырышмагыз, үзегез булып калырга тырышыгыз. Шуны әйтәсем килә. Айдар абый, Сәйлән кебек проектлар кирәк дип уйлыйсызмы? Беләсезме, мин әлбәттә кирәк дип уйлыйм. Мин бик шатланып килдем, шундый проект бар икән. Менә бу проект сезнең өчен, сезне ничектер алга әйдәр өчен, башкаларны әйдәр өчен, башкаларга үрнәк булыр өчен кирәк бу проект. Һәм бу проектны күреп, башкалар үрнәк алып, әле тартылырлар, җырыбызга, моңыбызга, телебезгә тартылырлар һәм киләчәктә зур уңышларга лаек булырбыз дип уйлыйм. Безнең жюри белән танышыр вакыт җитте. Һәм әйдәгез танышабыз бик елмаючан кызыбыз, Татарстанның атказанган артисты Эльмира Калимуллина. Эльмира, сәлам. Без сезне күрергә бик шатбыз. Сез жюрины бизәп торасыз һәм инде менә яхшы җырчыны начар җырчыдан нәрсә аера? Беренчедән, әлбәттә, ул Аллаһ Тәгаләдән сәлат һәм укырга һәм мастер-класс укырга. Бик дөрес сүзләр һәм әлеге сүзләр инде 21-нче гасырда да бик актуаль яңгырый. Һәм инде рәхмәт сезгә, Эльмира, тагын бер жюри әгъзасы белән танышып китәбез. Татарстанның халык артисты, төпле фикерле, интеллигент Зөфәр абый Хәйретдинов. Зөфәр абый, исәнмесез? Менә сез яшь җырчыларның иҗатын тыңлыйсызмы һәм бүгенге буын турында нинди фикерегез бар? Мин инде гомерем буе шушы яшь буынны тыңлап яшим соңгы вакытта. Һәм мин уйлыйм, безнең халык ул дөньяда минемчә иң җырлаучы, иң музыкаль халыктыр. Чөнки кеше санына ала башласаң, 100 кешегә күпме яшәп туры килгән. Мондай халык башка дөньяда юк. Бары татар халкы шундый җырлаучан, җырлы, моңлы халык. Рәхмәт сезгә, Зөфәр абый, тагын бер жюри әгъзасы белән танышып китәбез. Инде ул да булса татар җырларын матур иттереп башкаручы, төрле башка телләрдә җырларны матур иттереп башкаручы. Гомумән нинди генә җырны алса да, минемчә ул бөтенесен йырып чыгала торган Татарстанның атказанган артисты Рөстәм абый Асаев. Рөстәм абый, исәнмесез? Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Менә инде
бик күп сүзләр. Моң турында да сөйләшергә мөмкин, җыр турында да сөйләшергә мөмкин, сәләт турында да. Менә бу моң сәләте, менә бу җырлау сәләте нәсел буенча килә аламы, яки ул бөтенләй Аллаһ Тәгаләдән биреләме? Менә шундый сорау. Бу беренчедән чынында бу нәселдән киләдер дип уйлыйм. Һәм инде кай вакытта андый күренешләр дә бар. Әти-әниләре гомумән беркем дә җырламый. Бу балада каянда булса шундый искитмәле тавыш биргән һәм моң биргән андый примерлар да бар тормышта. Ну, күпчелеге минемчә барыбер менә ул бала кайда туа, кайда үсә, нинди мөхиттә үсә, менә шул моң дигән әйбер аның бабасы җырларга бәлки 7 буынга кадәр бит ул безнең нәсел аша килә. Ягъни нәселдән килә инде. Шуңа күрә минем уйлавымча табигать һәм нәсел. Рәхмәт сезгә, сез бик гадел жюри булырсыз дип уйлыйбыз. Безнең бик җаваплы бер мәйданчыгыбыз бар. Ул җанатарлар бүлмәсе һәм без хәзер әлеге бүлмә белән элемтәгә керәбез. Сәлам Алия. Сәлам дуслар, сәлам тамашачыларыбыз. Сәлам! Әйе, безнең бүлмә мөһим. Чөнки безнең борчуларыбызны, дулкынларыбызны монда калдырабыз. Бүген дә сез бик матур җырларсыз дип уйлыйм. Мин сезне затып калам. Мөхтәрәм жюри, сезнең эшегез нәрсәдән гыйбарәт? Безнең бала монда чыга, җырлый, сез инде үзегезнең фикерләрегезне махсус кәгазьләргә язып барасыз, һәм инде чыгыштан соң аларны рәхәтләнеп бала каршында күзләренә карап әйтәсез. Һәм инде сүзегезнең ахырында шундый сүзләр булырга тиеш. Мин сиңа менә шул хәтле бал куям, ләкин менә шул хәтле сәйлән бирәм. Ләкин алар уннан артырга тиеш түгел. Менә шулай турдан турга инде хәзер аларның сәйләннәре кушылып бара. Аннары без җиңүчене билгеләячәкбез. Уңышлар сезгә жюри. Финалистларыбызны хәзер чакыра башлыйбыз. Беренче катнашучыбыз Батыр егет Рамис Хакимов. Сәлам дуслар, мин Рамис Хакимов. Һәм мин монда булуыма бик шат. Узган тапшыруда без альтернатив җырладык. Мин Айбол булам дигән җырны җырладым. Ул рок стилендә булды. Миңа әлбәттә Артур абый Исламов киңәшен ишетү мөһим иде. Чөнки ул үзе дә рок җырчысы иде. Бу көнгә мин аеруча тырышып әзерләндем, чөнки бу стилдә минем җыр җырлаганым юк иде әле. Бүген мин Идел буе каеннары дигән җырны җырлыйм. Укытучым Гөлназ Салиповна Идел буе каеннары дигән җырны тыңлап карады дигәч, мин аны безнең легендар җырчыбыз Илһам Шакиров башкаруында тыңладым һәм кие белән дә сүзләре белән дә миңа туры килгән икәнен аңладым. Илһам Шакиров кадәр җырламасам да, мин бу җырны бик яратып җырлыйм. Başlap gittik. Koyunlarının jilde dilbelüve, rahat bile minim küngleme. Bölmem küpme turu geliriken, tuğan ilim buylap yerergen. Bağanalı yoldan göz almış yok, mınsulanıp durayım benler. Üsmenim benler ne irkelergen.
таба, таңға таба, ястырына таба юл алам. Гүлләр арасына үләнәргә, күзәтләргә кереп югалам. Әгәр сездән айрып еракларга, алып китә калса юлларым, куән шаулавында ишетермен туган җирнең үлмәс җырларын. Әгәр сездән айрып еракларга, алып китә калса юлларым, куән шаулавында ишетермен туган җирнең үлмәс җырларын. Куән шаулавында ишетермен туган җирнең үлмәс җырларын. Туган җирнең үлмәс җырларын. Туган җирнең үлмәс җырларын. Афәрин. Афәрин, Рамис, мин инде син ничәнче тапкыр шулай чыгып кулыңны кысам, һәм инде әлеге егеткә ничәнче тапкыр турдан турга сокланып карап торам. Менә шундый татар халкыбызның булачак асыл егете. Менә сезнең нинди фикерләрегез туды микән? Менә иң елмаеп торган Рөстәм абый, сездән башлыйбыз. Рәхим итегез. Син зур артист булырсың киләчәктә, Рәмис, әйме? Микрофоныңны мына булай битеңне каплама, әйме? Микрофонның мына аскарак тотып җырла, әйме? Шундый матур йөзеңне бөтен халык, тамашачылар күрергә тиеш. Мына шул гына минем аңа карата әйтәсе сүзләрем. Рәхмәт бик зур. Һәм сез ничә сәйлән куясыз? Мин бүгенге беренче Рәмис миңа бик ошады һәм Рәмискә 10 сәйлән бирәм мин. Рәхмәт. Мин беренчедән сине котлыйм. Мин үзем бик дулкынландым. Син менә сәхнәгә чыккач, ниндидер шундый җиңел итеп, комфорт миңа булырга, ниндидер менә шундый хисләр минем уятты. Шуңа күрә сиңа бик зур рәхмәт. Син мине тынычландырдың. Үзеңнең елмаюың белән бөтен сәхнәне, бөтен студияны теге кояш булып чыктың һәм беләсеңме, беренче минутта мин уйладым. Бу фонограмма түгелме? Шундый чиста итеп син җырладың. Сиңа бик зур рәхмәт, укытучыңа бик зур рәхмәт. Һәм инде әтиеңә шундый сәләтле бала булып, шундый үзеңә туры килгән, тавышыңа туры килгән җырны алып, сиңа комфорт тональностьта ул әлбәттә бик кирәкле әйбер. Илмира, сез безне хәзер үпкәләтә яздыгыз, фонограмма түгелме икән дип. Юк, фонограмма түгел. Юк, беләсеңме? Ну, ул бит беренче фикер. Нишләп шундый ничек шундый чиста итеп? Балага карагач бит инде ул дулкынлана. Без дулкынланабыз. Бала конкурста чыгыш ясаса, аның бит инде вообще шундый теге русча әйткәндә расколбас. Шуңа күрә шундый туры итеп, шундый чиста итеп башлады җырлавын. Сиңа бик зур рәхмәт. Һәм мин бер әйберне әйтәсем иде. Драматик яктан, актерлык яктан үзеңне ачу, менә бу юнәлештә сиңа хәзер эшләргә кирәк. Мин сиңа 9 сәйлән бирәм, чөнки синең тагын бер үсеш булырга тиеш теге. Стимул, әйе. Рәхмәт бик зур. Бик зур. Ярый, рәхмәт. 9 шулай ук югары балл. Җепләп сүзләрне Зөфәр абай әйдәгез. Рәмис, чыннан да инде сәхнәгә чыкканда, беләсезме, беренче мәртәбә түгел, инде тәҗрибәле артист бу сәхнәгә чыкты. Беренче яхшы җыр сайлагансың, ул теге әлбәттә сиңа хәзер ничә яшь? 12? 11. Менә шушы яшьтә бит инде мәхәббәт турында җырлап булмый. Синең җырың бик матур, бик әйбәт. Идел буе каеннары, Илһам абыйның искиткеч матур җыры. Син бик оста башкардың. Әмма бер генә нәрсә миңа җитеп бетмәде, музыкант буларак, бераз атнабразнырак булды менә. Теге чыгып доклад ясаган кебек булды. Менә шул нюанслар, фразировкалар, алар әлбәттә синең өчен булар әле алдагы үсеш өчен бер
баскыч булачак алдагы көннәрдә. Чөнки беркем дә беркайчан да бөтен нәрсәне белеп тумый. Ул һәрбер нәрсәне аны еллар узган сайын, аны тәҗрибә артык барган сайын өйрәнеп барасың, ул сиңа килә бара, аны ача барасың, ул синең өчен яңалык була. Менә шуңа күрә мин хәтта бу чиракта Илмираны бик хуплыйм. Һәрбер вакытта максималь билге ул дөрес үк булмас иде. Мин шуңа күрә 9 балл белән генә шикләнәм. Рәхмәт. Рәмис, мин сине котлыйм. 2 9-лы һәм 1 10-лы, һәм инде минемчә без сине һич курыкмыйча җанатарлар белмәсенә зата алабыз. Рәхимит, сиңа инде менә бу сыкланган күзләр кырыеннан китүе минемчә бик зур хөрмәт. Рәхмәт сиңа, Рәмис. Киләсе катнашучыбыз ул да булса, әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә дип җырлаячак. Белмим, безнең жюри кушылыр микән, юк микән? Сәлам, шаяннар! Минем исемем Әминә Әхмәтҗанова. Узган тур миңа бик ошады. Мин джаз стилендә әпипә җырладым. Жюри миңа бик күп киңәшләр бирде. Җырлаганда мин рәхәтләнеп бигедем. Бүген мин әйдәгез дуслар җырын җырлыйм. Аны минем карты бигем җырлады. Сез дә миңа кушылыгыз. Килдек дуслар, идел сулар кишеп, сезне сагынып, канатланып очып. Кош канатлары түгел инемдә, җыр канатлары минем күңлемдә. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, ин матур җырларны сайлап кына, ин матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, ин матур җырларны сайлап кына, ин матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Бүләк итеп чәчәкләр өзмәдем, сезгә мин матур җыр эзләдем. Матур җыр таптым туган теленнән, моңлы ки ötем тургай теленнән. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, ин матур җырларны сайлап кына, ин матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, ин матур җырларны сайлап кына, ин матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әминә ул булдыра. Дуслар, идел сулар кишеп, сезне сагынып, канатланып очып. Кош канатлары түгел инемдә, җыр канатлары минем күңлемдә. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, ин матур җырларны сайлап кына, ин матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез дуслар, җырлыйк бергә, ин матур җырларны сайлап кына, ин матур җырларны сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Әйдәгез матур сайлап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына, яшик бу дөньяда сайрап кына. Афәрин. Менә шулай сайрап яши безнең Әминә без.
шундый иң бәләкәй катнашучыбыз. Мин инде хәзер жюрига мөрәҗәгать итеп әйтәм, үзегезнең фикерләрегезне әйткәндә. Әйдигез бу яктан башлап карыйк әле, Зөфәр абый сездән. Афәрин. Беренчедән, икенчедән, инде Әминә иң яшь катнашучы булса да, минемчә әйтер идем, иң чын артист кебек катнашучы. Кызганыч, әлбәттә, бөтенләй ясалма рәвештә артист булырга ярамый. Һәрбер кешенең үзенчәлеге карарга тиеш. Менә күреп торам, анда кемдер бик яхшы эшләгән. Җырлатучымы, аны әнисеме, бәлкем укытучысымы, куйганнар җырны конкретно. Менә монда җылмай, монда селкен, менә ул бераз теге курчак сыманрак булды. Үзенчәлеген югалды, Әминә. Һәм инде бу әлбәттә әйтер идем, синең дә җитешсезлек түгел. Бу инде артык перестарались дигән нәрсә бар менә. Тегенләрдә үзенчәлеген бераз күренмәде. Шуңа күрә ул сине күбрәк каушаттырды да. Аннан соң син шуны онытмаска тырыштың. Кайчан җылмаерга, кайчан нинди хәрәкәт ясарга. Бу әлбәттә бик кыен. Шуңа күрә син сүзләрендә ахырга җиткәндә бераз бутабрак җибәрдең. Бу инде чыннан да синең укытучыларга, әтиянеләргә дә бераз алдагы көнгә ничек дәрес булсын дип, мин балны да 9 гына куям. Җырлауың искиткеч матур, тавышың матур, искиткеч, синең алда зур үсеш көтә. Молодец, Афәрин. 9 гына түгел, 9 ул зур бал безнең өчен. Илмира, сезгә сүз. Әминә, сиңа бик зур рәхмәт. Шундый матур иттереп, матур костюмнар киеп, хореографиялар безгә күрсәтеп, шундый матур җыр, шундый безгә кәеф күтәрдең. Сиңа бик зур рәхмәт. Аның кәчтүме дигәннән, күлмәге дигәннән, ул Илмира сезнең соңгы клибыгызны карап, илһамланып, Ой, Алла. менә шундый образ сайлады. Дип әйтәм инде мин. Рәхмәт. Һәм вокал буенча, беләсеңме, мин шаккаттым, синең шундый зур вокаль сулышың, син припевны җырлый башлаганда, мен әйтәм, кайда микән ул сулыш ала? Син 2 фразаны бергә җырладың. Бер сулыш белән бөтен припевта. Мин шаккаттым. Зөфәр абай белән мин килешәм, чөнки менә бу бөтен яктан әйбәт эшләнгән эш, бер яктан ул безгә булыша да, икенче яктан безне ничектер теге рамкаларда тота. Һәм син әзрәк кенә сүзләрне бутап, миңа ул шундый зур теге плюс булды. Хәзер әйтәм нишләп. Син бит машина түгел, Зөфәр абый әйткәндә. Һәм менә бу ничек син үз-үзеңне тоттың бу моментта, ничек син курыкмадың һәм тагын да җырлап бетердең, менә шул яктан сине бик көчле артист буларак күрсәтә. Сиңа бик зур рәхмәт. Һәм мин сиңа 9 бал куйдым. Рәхмәт. Сиңа рәхмәт. Сөйлән бирер алдыннан тартасыз, сузасыз, без Әминә белән көтәбез. Кайчан әйтерләр микән, кайчан менә бу санны әйтерләр микән дип. Рөстәм абый, сез менә төгәл әйтегез. Мин инде Әминәне күрү белән гашык булдым җегет буларак. Әминә чын артистка. Ул инде сахнага чыгу белән үзенең ягымлыгы, сөйкемлелеге, чибәрлеге белән беренчедән алдырды мине. Һәм инде матур әйтеп китәбез инде тагы бер тапкыр шундый искитмәле образ. Бу инде сиңа бик килешә, Әминә. Һәм җырлаганда да абыйлар, апалар әйтте инде, менә шулай өйрәткәннәр. Әлбәттә шулай булырга тиеш. Бала кешегә менә шул яшь вакыттан шундый укытучыларың булу белән син бәхетле, Әминә, шулай бит? Әтиәнең шулай син өйрәткәннәр өчен бик зур рәхмәт. Бүген мин артистка Әминәгә 10 бал бирәм. 10 сөйлән. Рәхмәт бик зур, Рөстәм абый. Сез менә минем сүзләремне әйттегез. Менә Зөфәр абый сөйләгәндә шул хәтле әчеп торды инде менә. Эшләргә кирәк бит инде бала өстендә. Әлбәттә, алар вакыт узу белән үзләренең юнәлешләрен табачак. Үзенчәлек тә менә шулай өстендә, баланың өстендә эшли, килеп чыгарга тиеш. Һәм без инде һичшиксез моңа ышанабыз. Менә белмим, сез күрдегез микән, юк микән, ләкин мин тапшырырга Әминәнең үскәнен күрәм һәм әкрен генә булса да үзенчәлеге аның
чыга бара. Менә иң мөһиме ул бик тырышып эшли. Рәхмәт сиңа, Әминә, һәм инде без сине озатып калабыз. Рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Иң матур җырлар сайлый безнең Әминә. Рөстәм Асаев, Эльмира Калимуллина. Минемчә, Әлфия Авзалова, Илһам Шакиров жюрида утырса, алар шатланып утырырлар иде. Менә Камилә җырлаганда. Сәлам, мин Камилә һәм бу Сәләм проекты. Татар халык җыры Әхтала-Тала мин күптән инде җырлыйм. Бу җыр бик матур. Узган турда жюри миңа бик файдалы киңәшләр бирделәр. Бу җырны башкаргач, Илгиз Шәһразиев миңа 9 сәйлән куйды. Шуңа күрә кайфым әз генә төште. Алга таба яхшырак булыр. Бүген мин җыр һәм бая туган якка җырлашакмын. Аның башкаручы Илһам Абай Шакиров. Бу җыр бик авыр һәм көчле. Илһам Абай Шакиров татар халкының горурлыгы.
Афәрин Камилә, искиткеч матур чыгыш ясадың. Әле сез сиздегезме, юкмы ул җырлаганда, менә шулай әкрен генә канатлары белән талпына, хәзер очып китәм дип җырлый. Сиздегезме, Илмира? Мин беренче секундтан гашыйк булдым. Минем кас тәне чыкты, беләсеңме? Ул минем өчен иң зур показатель. Рәхмәт. Минем сүзем дә юк, комментарием дә юк. Сүзегез булмаса, бәлки саныгыз бардыр. 100 сөйлән булса, мин 100 сөйләнне бирер идем. Әлбәттә, монда инде безнең 10 гына. Менә ул минемчә ниндидер абсолют. Чөнки барысы да туры килгән. Менә математикада бар шундый әйбер сумма факторов дигән. Менә бүген Камиләдә бөтен нәрсә туры килгән. Җырлауы да, тавышы да, җыры да, үз-үзен ничек тотуы сәхнәдә. Шундый интеллигент, шундый көчле энергия. Менә беренче секундтан мин гашыйк булдым. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Ничә? Рәхмәт. Рәхмәт. Рөстәм абый, әйдәгез. Камиләгә чыннан да мин теге академик җырчы буларак күрәм, укытучы белән шөгыльләнәсең, шулай бит? Вокал белән. Бик дөрес, бик зыялы, зауыклы җыр алгансыз, һәм дә үзең дә шундый күренеп тора, зыялы кыз, име? Сиңа бары тик уңышлар телим. Һәм инде мин унны гына беләм инде. Ун сөйлән сиңа, кызым, яме? Рәхмәт. Бәхетле бул. Зөфәр абый. Беләсем, җырчы өчен иң кирәк нәрсә нәрсә ул? Ул үзеңнең аерылып тора торган тембрың. Камиләнең үзенә генә хас тембры бар. Ул хас кына тембр түгел, ул матур тембр, ул халыкчан тембр. Ул, ничек дип әйтим, бу тембр белән эшләсәң, моннан бриллиант килеп чыгачак. Алла бирсә, Камилә сиңа 10 сөйлән, һәм сиңа зур уңышлар. Рәхмәт. Һәм инде без сине затып калабыз. Рәхмәт бик зур сиңа. Рәхмәт. Молодец. Венера Фасыхова үз илемдә дигән җырны башкара. Сәлам, дуслар. Минем исемем Венера һәм бу Сөйлән проекты. Татар җырларны башкару гел җаваплыдыр дип уйлыйм. Чөнки барлык кеше аларны белә. Узган финал көнендә мин Ашхабад дигән җырны башкардым. Ул джаз стилендә. Минем өчен ул яңа җыр. Шуңа да карамастан, мин аны тиз өйрәндем. Yazıda sayray, gözüde sayray, berneni kış bakşamda. Şul kışını sağınıp koydum, koyağına barsam da. Şul kışını sağınıp koydum, koyağına barsam da. Bakşamğa düz bir yanda kibarizlar hürmeler. Min atallar kibaristan madurur o gürneler. Min atallar kibaristan madurur o gürneler.
Афәрин сиңа, Венера. Менә бу җырны, менә әби бәрәңге утарга чыгарганда мине җырлап шуны чыгарып җибәрә иде. Үзилем дә ямле миңа бәрәңге бакчасында дип, бик шул хәлле утыйсы килмәгәндә, шул җырны җырлый, рәхәтләнеп утарга туры килә иде. Венерага инде Афәрин менә шундый җырны минем әбине искә төшергәне өчен, инде сезнең нинди хисләрегез калды микән? Кемнән башламадык соң әле, Зөфәр абый, сездән? Венераны мин әйтер идем бүгенге көндә, ул искиткеч матур кыз булып, искиткеч матур. Ул даже мин чыкканда, ул Венера безнең җырларга чыкты микән, биргә чыкты микән дип уйлап куйдым. Чөнки ул балерина кебек, бик матур курчак кебек, бик матур костюм, бик матур. Анасын бик органично җырлый, чын күңелдән җырлый. Аның бер ясалмалыгы юк. Әмма беләсезме, мин әйтер идем тагын шуны, бүгенге көндә әле Венераның тавышы ачылып бетмәгән. Әле ул, Алла бирса, ачылып бетәчәк. Менә шуңа күрә мин аның ачылып беткәнен көтеп 9 бал куям. Рәхмәт. Мин инде бу хәтле әйләндереп сөйләгәч 10 бал булыр микән дип өметләнгән идем дә. Ләкин 9 бал өчендә сезгә зур рәхмәт. Без хәзер Эльмира Калимуллинаның нинди сүзләре бар микән сиңа әйтер? Мин үзем сезнең яшьтә шулай итеп чыгыш ясамадым. Сез чыгасыз да елмаясыз. Сез белмим нишләп, сез дулкынланасызмы, юкмы? Мин менә, син дулкынландыңмы? Әзрәк. Менә күренә ул, сез белмим каян чыккан әйбер ул, дулкынланмыйсыз да, сездән мастер-класс алырга кирәк әле. Күренми бөтенләй. Күренми, әйе. Мин сиңа 9 бал куям. Әйтәм нишләп, һәм миңа менә вокал буенча бер ноталарың бик ачылып бетмәгән дип әйтим. Мораль тигез түгел. Мин үзем менә синең яшьтә булганда, минем диапазон бик бәләкәй иде. Синең диапазоның зур. Һәм бик зур әйбер әйтәсем килә. Һәр бер сүзең миңа мин барып җитте. Менә бөтен фикерләреңне син миңа барып җиткердең. Бик зур рәхмәт. Татарча өчен бишле. Әйе. Рөстәм абый. Музыкальный кыз, тембры үзенчәлекле, ягымлы, елмаюлары, сикемле кыз. Шулай бит. Җырда искитмәле, туры килеп тора. Вокалга килгәндә, әлбәттә, ул бар, әзрәк күп эшлисе бар киләчәктә. Ул инде шулай булырга тиеш тә. Монда инде 100% шын җырчылар түгел. Монда инде безнең балаларыбыз, кызларыбыз, улларыбыз җырлый, шулай бит. Һәм инде вокал өчен 9 сәйләм булса да, моны күлмәге искитмәле матур бит. Елмаю искитмәле матур. Тагы шуңа 9-га тагын бер плюс 1 бал өстәп 10 бал бирәм инде. Рәхмәт. 10 сәйлән инде. Мин инде шундый булам инде бүген, яме? Гафу итегез. Ким куя алмыйм. Без сезне гафу итәбез һәм һәр вакыт һәр катнашучының чыгышыннан соң без сезне гафу итәргә әзер. Венера, сине озатып калабыз. Елмаюп, яшә елмаюң дәвам ит. Рәхмәт, бик зур. Сау буласыз. Елмаю өчен Венераны каршы алабыз. Венера, бик матур җырладың. Шәп булды. Афәрин. Мин сиңа алга таба уңышлар телим. Амелия башкарачак җырны Әлфия апа Авзалова хастаханәдә чакта да, үзенең авыр чакларында да һәр чак яратып башкара торган булган. Бу юлы аны без Амелиядан ишетербез. Сәлам, мин Биектау кызы Амелия Феофанова. Миңа 10 яшь. Узган альтернатив җырларына багышланган көн миңа бик ошады. Чөнки мин яраткан джаз стилендә җырны җырладым. Бүген мин Әлфия апа Авзалованың Акчәчәкләр җырны башкарам. Миңа аның җырлары да, тавышы да бик якын. Мин бу җырны Дәваниемә багышлыйм.
мәхәббәт турындаdır китте. Ак чәчәкләр кебек кар ява, хәтерләтеп ямьле магичен, шымыр чәчәк аккан тугайда, йөргән идек икәү нур кичен. Шымыр чәчәк аккан тугайда, йөргән идек икәү нур кичен. Тормыш юллары башу кичтә, аерылды тереле якларга, ә шулай да иркәм гөлистә, алыштырма маны якларга. Ә шулай да иркәм гөлистә, алыштырма маны якларга. Aralarda uzun yıllar var, barır idem de bir aramay, kurraşır ya nişe yıllar var, nişik düzen mınsın sağınmay, kurraşır ya nişe yıllar var, nişik düzen mınsın sağınmay. Ә шулай да иркәм гөлистә, алыштырма маны якларга. Күрәшер я ничә еллар бар, ничек түзәнмең соң сагынмай, ничек түзәнмең соң сагынмай. Менә шундый үзе дә ак чәчәккә тиң безнең Амелиябыз. Нинди фикерләр, хөрмәтле жюри? Эльмира, әйдәгез башлагыз әле. Миңа шундый рәхәт булды. Син җырлаганда. Шундый диапазон, шундый көчле тембр, шундый көчле тавыш, авыр җыр. Әлфия Авзалованың репертуарыннан минем теге списокта иң яраткан җыры берсе. Һәм үзеңне ничек тоттың сәхнәдә, ничек җырны безгә тәкъдим иттең. Бик зур рәхмәт. Мин сиңа 10 балл куям. Миңа шундый рәхәт булды. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Эльмира, Рөстәм абый. Миңа инде вокал ягына килгәндә өске ноталарын инде ничек теге перекрытый ноты дип әйтәләр инде бездә. Менә шушы җирләре бигрәк ташады. Бик молодец, тембрың үзенчәлекле. Амелияны инде радиодан тыңласак, таныйбыз инде Алла берсә киләчәктә. Менә шушы үзеңнең тембрыңны саклап, шулай укытучыларың, әти-әниләрең әйткәнне тыңлап, матур иттереп, шундый матур җырлар иҗат итәргә язсын киләчәктә дә, әйме? Сиңа инде минем дә бүген бары тик 10 сәйләнен генә беләм. Синең сәйләннәр күп инде. Ну, анау төшкә тагын бер 10 сәйлән илсәң, тагы да матуррак булыр, әйме? Зур рәхмәт сезгә. Бәхетле бул. Афәрин сезгә, рәхмәт сезгә. Һәм инде Зөфәр абый профессиональ күзлектән хәзер. Шул кадәр син сикемле, шул кадәр синең елмаюың ачык беринди теге монда ну позитивный ачык кеше. Менә шунысы күңелгә бик якын. Һәм инде бу җырчы кеше өчен аның халыкка кешегә тартып торучы бу иң главный, иң төп фактор. Менә син бит әле җырлый башлаганчы сәхнәгә чыгып башуга, сиңа халык карап, инде ниндидер бер урысча әйткәндә умозаключение ясарга тиеш. Менә шундый заключение минем син чыгып баскач булды. Һәм җырлавында Аллага шөкер, миңа бер генә нәрсә бар диге шамада. Җырны сайлаганнар бик үк удачный түгел. Чөнки беренчедән ул мәхәббәт турында җыр. Сиңа әле мәхәббәт бит инде әти-әни белән шул туганлыкка гына мәхәббәт. Ул бераз кызганчак, минем өчен миңа шулай тоелды, аңлап бетерә алмады. Шуңа күрә мин менә алдагы конкурслар өчен Алла берсә, әлбәттә бу конкурста булсам, син дә катнашсаң, мен дә жюрида утырсам, мин сиңа обязательно 10 балл куячакмын.
Бүген 9 гына. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Үзең дә чәчәк, җырың да чәчәкләр турында, һәм инде тормышың да чәчәкле булсын. Рәхмәт сиңа бик зур. Зур рәхмәт сезгә. Амелия, син чын артист, чын җырчы кебек җырладың. Без сиңа сокланып карап тордык. Зур рәхмәт. Камил Валиев башкарачак «Казах кызы» дигән җырны Илһам Шакировтан соң зур артистлар башкарды. Минемчә, Камил Валиев та алар исемлегенә керергә тиеш. Сез Сәйлән проектын карыйсыз, бергәләп җырлык һәм мин Камил Валиев. Узган тапшыруда мин рэп укыдым һәм жюрилар миңа югары баллар куйдылар. Мин аларга рәхмәт әйтәсем килә. Мин рэп җырларны бик яратам. Илһам Шакиров репертуарыннан 2 җырын беләм. Берсе «Казах кызы», берсе «Иске кара урман». Шуның арасыннан мин «Казах кызы» җырын сайладым. Һәм юкка түгел дип уйлыйм. Başı Kazak kızına, ok kiregim tuzuna, kara kaşım güzelim, ezgelene üzegim. İsmet düşüken sayım, barrası, beteride küngel yarası, tağım şundan işik barrası. Hey, başı Kazak kızına, ok kiregim tuzuna, kara kaşım güzelim, özgelene üzegim. Hey, İsmet düşüken sayım, Әфәрин Камил, әфәрин сиңа бир бишне. Беләсезме, Камил шул хәтле матур җырлады, ләкин Камил, мин ышанам. Ышанам, син Казах кызы алмаячаксың, син үзебезнең татар кызын ал инде, яме? Менә жюрида Казах кызы юк, ләкин үзбәк кызына охшаган бер кыз бар, ләкин ул шулай ук татар кызы Эльмира. Ой, Камил, мин гашыйк булдым. Ничек син миңа карадың, ничек миңа җырладың? Миңа җырладың бит. Тезләнергә кирәк. Камил, сиңа ничә яшь? Миңа 11 яшь. Искиткеч тембр, искиткеч җыр, барысы да туры килгән, 10 балл. Костаны чыкты. Минем өчен ул иң мөһиме. Рәхмәт бик зур, Зөфәр абый. Ну, Камил, афарин. Чыннан да син чын артист сыман. Чыктың, бәләкәй булуын карамастан, 11 яшь инде ул әлбәттә. Бөтенләй сабый бала. Әмма инде шул кадәр артистичный, шул кадәр музыкальный, беләсезме, менә олы артистлар белән чагыштырып карасаң да, сәхнәдә үзеңне тоту, үзең җырлавың синең шул кадәр җәлеп итә. Мин сине тыңлап, хәтта башка бәлкем сине җитешмәгән якларда булгандыр. Мен аларга игътибарын бирә дә алмадым.
Син минем шушы игътибарымны бөтенләй менә шушы үзеңнең музыкальность, артистизм белән бергә юкка чыгардың. Башка карашларым. Шуңа күрә сиңа 10 сәйлән. Рәхмәт бик зур. Зөфәр абый, Ау. жыр турыдан-туры мәхәббәт турында иде. Менә асына да карамадым. Миңа җырлады бит Беләсеңме? ул. Әйе, юк. Аннан соң ул мәхәббәтне аңлата белә. Димәк ул Әйе. мәхәббәтне кемдер гашыйк булган. Илмирага мәсәлән. Сиздегез инде, әйме? Мин гашык булдым. Рөстәм абый, сезгә сүз. Камиләне кәш дип әйтим, улым дисәм дә була, минем дә синең яшьлек улым бар, улларым дип җибәрим. Сиңа шын инде менә коеп куйган артист, һәм дә җырда 21 гасырда менә балаларыбыз шундый искитмәле җырларны җырлый икән, бу үзе бер күңелле мизгел. Мин шуннан да рәхәтләнеп Илмира өчен куанып утырдым. Шундый егет, шын егет, шундый искитмәле талантлы апабызга җырлады име? Апабыз тик утыра алмады. Би дулкынлана башлады. Бу димәк инде тамашачыны син яуладың дигән сүз. Менә шушы искитмәле тембрыңны шундый әллә кайларга җитә торган. Киләчәктә бәлки опера җырчысы да булыр китәрсең, Алла бирсә, шулай бит. Үзеңне шулай дөрес юлдан гына матур иттереп, тавышың өстендә эшләп, тавышыңны саклап, менә егетләргә хас булган әйбер инде ул 14, 15, 16 яшьләрдә тавыш үзгәрә башлый. Ул мутация дип атала инде. Менә шул вакытта тавышыңны саклап калсаң, киләчәгең зур дип уйлыйм, Алла бирсә, сиңа иҗади уңышлар. Бер сәхнәләрдә, Алла бирсә, бер 10 елдан күрешергә язсын. Яме? Сиңа 10 бал инде. Онсын әйтеп тормасагыз да була инде. Әйтмәсәм дә, аны Без беләбез инде сезнең ничә сәйлән куйганыгызны. Бүтән санны белмим мин. Рәхмәт бик зур. Камил, әфәрин сиңа. Рәхмәт сиңа. Без сине затып калабыз. Рәхмәт Пока. кәшегез өчен. Менә бит. Эльмира. Вай. Менә егет. Менә күрдегезме? Эльмираның куллары янып Янып тора инде киләчәк баритон икәне. Шәп булды бу. Киләсе тапшыруда да сиңа уңышлар телим. Рәхмәт телим. Туган ил турында, туган як турында җырлар бик күп. Илкәем җыры берәү генә. Миләүшә Закирова. Сәлам, дуслар. Бу мин, Миләүшә Закирова, һәм сез Сәйлән проектында. Миңа узган тур бик ошады, чөнки мин үземнең яраткан җырымны җырладым, Хәтирә. Мин анда үземне иркен тотам. Андагы аранжировка миңа бик ошый, һәм шул көндәге жюриләр дә миңа бик ошады. Жюриләрдән миңа Зарина Вилданова истә калды. Чөнки ул бик әйбәт сүзләр әйтә, ул үзе дә бик матур һәм бик матур җырлый. Мин бүгенге көнгә бик каты әзерләндем. Һәр көнне 2-3 тапкыр булса да җырымны кабатладым. Һәм бүгенге чыгышым бик уңышлы булыр дип ышанам. Бүген ретро җырларында минем Илкәем җыры булачак. Аны Илһам Шакиров җырлаган. Мин аны бик яратам, чөнки ул бик моңлы һәм бик эчтәлекле.
Миләүшә, әйдә, монда ялганлама, яме? Син анда сандугач, монда да сандугач, син бөтен җирдә сандугач. Жюри, сез нәрсә уйлыйсыз? Миңа барсы ашады. Барсы ашады. Әмма бөтен нәрсә җиткән, бары тик бер генә нәрсә артык күбрәк тә булып куйды. Ул да булса, моң, искиткеч моңым бар. Әмма артык моңландырып җибәрәсең, мелизматиканы күбрәк кулланып атасың кайбер урыннарда. Моны алда зинһар өчен тот. Ул чөнки перебарщивать дигән нәрсә бик кирәк түгел. Чөнки җырың, тавышың булай да моңлы, искиткеч моңлы, җырда моңлы. Аны тагы да артык моңландырма. Гомумән, изымнарга беткән сүзләрне арттырып җибәрергә ярамый. Ну, шулайдыр. Ни булса да барыбер. Мин инде 2 унлыкта куйган булар идем, шуңа күрә бер генә ун була инде. Икенче унлыкны безнең Рөстәм абый куярга мөмкин, шуңа күрә Рөстәм абый. Сиңа сеңелем иҗади уңышлар, искитмәлек, күзеңә карап әйтергә дә оялам, үзем оялып утырам әле монда, дулкынланам. Шул кадәрле Зифа абыйлыгың, тавышыңа да килгән, чыннан да Зөфәр абый белән киңәш, аның әйткән сүзләренә дөрес әйтә, оборотлар бик күп кирәкми. Моңны күбрәк чыгарырга кирәк. Менә бу оборот белән нәрсә диләр? Аның турында бик уйларга ярамый. Моң булсын артык мелизматик. Артык кирәк, мелизматиклары. Шуңа күрә киләчәктә дә сәхнә кешесе икән күренеп тора. Дөрес иттереп, менә шу бүгенге әйткән сүзләргә колак салып, шуңа күрә уңышлар. Сеңелем 15 бал. 15 бал һәм 15 бал, әйме? 30 бал инде бергәләп. Туктагыз әле, беренчедән Эльмира әйтмәде. 10 сәйлән, яме? Сезгә уңышлар дигәндә Рөстәм абый, унышлар дип әйтергә кирәк. Ун сүзе булсын өчен һәр вакыт. Унышлар дип. Булай әйтәм. Эшең һәр вакыт уң булсын. Бүгенгә 10 сәйлән. Рәхмәт. Эльмира, сезгә сүз. Миңа барысы да җитте. Мин шундый бу җырга шуңдым, менә бу мелизматика белән синең тавышың бер нинди дә бу мелизматика эшләнмәгән. Ул менә син табигатьтән тавышыңнан килгән, теге чип-чиста су булып чыкты ул, теге тау суы дип. Бик зур рәхмәт, 10 бал минем. Сиңа уңышлар һәм синең иҗади тормышыңда күп-күп матур синең җырларың булсын. Рәхмәт. Бик моңсу булса да без синең белән саубулашабыз, ләкин әлбәттә күрешербез дип уйлыйбыз. Ни генә дисәк тә, безнең бөек җырчыларыбыз арабыздан китеп бара, ләкин җырлары халык арасында яши. Дилә Хамматова. Сәлам, кызлар, малайлар, сезнең белән мин, Дилә Хамматова. Джаз стилендә элек җырлаганым юк иде. Һәм бик дулкынландым. Ләкин җырлагач, миңа үземнең җырлаганым бик ошады. Ләкин жюрилар анда миңа бик югары баллар куймадылар. Кәефем бер дә төшмәде, чөнки һәрбер кешенең үзенең фикере бар. Иң мөһиме, миңа үземнең җырлаганым бик ошады. Бүген мин ретро җырлар көнендә саубуллашу җырын башкарам. Ул җырга мин артык тырышып әзерләнмәдем, чөнки бу җырны мин электән җырлыйм. Минем репертуарым бик зур, ләкин ретро стилендә минем шул бер җыр гына, ул да булса саубуллашу. Бу җырны минем иң яраткан җырчыларымның берсе башкара, ул Әлфия Абзалова, һәм ничек мин аны җырлап китәм, бүген күрә аласыз. Tamaralım zengər yolaq izəb boyış şaba Yolan təpi gərəyiş qayınlar miңa taba Bara yola mirgən masul qanalar oşaudə Oldan mini yanar uşaq bulubım mütkədə Bara yola mirgən masul qanalar oşaudə Oldan mini yanar uşaq bulubım mütkədə Поезд дулы каналанып, юллар атлып кала Туган илем, туган
Şirem mine nazılıp bara Bara yola megini basu kırlar aşağıda Oldan mine yanar uşak bolup ümitkede Bara yola megini basu kırlar aşağıda Oldan mine yanar uşak bolup ümitkede Yolu şiitinde yolağısın arak kebet kaldım basıp Koyduruşun kitip baram sizden savgulaşıp Yollar gıda beni jırlar gıda şoğa gidip Ayrılı sizden bigerek kavur avur eken Ayrılı sizden bigerek kavur avur eken Ayrılı sizden bigerek kavur avur eken Барыр юлың әле ызын урман кырлар аша үтсә дә, минемчә менә шундый бәйгеләр сәйлән аша да үтә һәм инде син ул юлда үсәсең. Һәм без моны күрәбез, жюри да моны күргәндер дип өметләнәм. Менә бу юлы Зөфәр абый башлый инде Рөстәм абыйдан, ул мактарга ярата. Дилә сеңелем бик зур рәхмәт сиңа, шундый үзенчәлекле тембрлы, нәрсә җырлаган аңлап җырлый торган, музыкальный, карап торганда субханалла, зифа буйлы, әйме? Рәхмәт. Сиңа бик зур рәхмәт сеңелем. Минем мәрхүм әбием бар иде. Бик матур җырлыйдыр. Менә аның тембрлары шундый югары ноталары аны хәтерләтте. Искитмәле матур җырлый иде ул халык җырларын, элеккеге борынгы җырларны. Шундый тембрың бик күңелемә хуш килде. Киләчәктә дә зур артистка булырсың, Алла бирсә. Мин аңа ышанып калам, чөнки безнең индивидуальный дигән әйбер бар. Менә шушаны югалтмыйча, дөрес иттереп, матур җырлар белән тавышыңны үстереп, киләчәктә дә халкыбызны куандырып яшәргә язсын сиңа. Яме? Рәхмәт. Сәйләннәрең күп булса да, 10 сәйлән тагын өстәлсә, начар булмас. Шулай бит? Бәхетле бул. Дилә молодец. Шулай чын артист кебек чыгыш ясадың. Минем бер нинди вопросым юк синең чыгышыңа. Җырладың искиткеч, музыкальный, артистичный, барса бар, барса синең бар. Ну, бер генә но бар. Бу мин куячак бәй. Менә бу бәя ул күбрәк синең өчен түгел. Сине шушы конкурска әзерләгәннәр өчен бәя. Менә бар бит шундый җырлар, бар концертный җырлар, бар конкурсный җырлар. Менә бу саубуллашу ул күбрәк концертный җыр. Ул конкурсный җырга мин аны бик санамас идем. Шуңа күрә минем бәям, сәйләннәрем 9 гына. Бу синең өчен түгел бәя, бу җырны кем сайлаган, шуның өчен бәя. Икенче юлы җырны сайларга кирәк конкурс җырларын. Конкурс яктан Дилә аны бик әйбәт күрсәтте. Бик җиңел башкарды. Бик җиңел башкарды, бик гади генә, әмма дә ләкин аның драматургиясе булды. Мин барысында уйладым, теге экспозиция, разработка, кульминация булды. Шул җырдан ул барысында алды һәм ачты миңа. Тавышы да ачылды һәм мин сиңа 10 сәйлән куйдым. Син бик тырыш җырчык, аны мин күрәм. Тавышың бик матур, барысы да туры килгән. Әмінә икенче турда, икенче җырны җырлап, Алла бирсә, бөтен диапазонны күрсәтерсең. Рәхмәт. Афәрин. Дилә, бер сүзең булса, әйтеп кал. Минем бер сүзем бар. Зөһрә абыйга. Мин саубуллашу җырын үзем сайладым. Чөнки мин ретро җырларын артык җырламыйм. Мин үземне халык җырчысы кебек саныйм, һәм мин халык җырларын күбрәк җырларга яратам. Шуңа күрә минем ретро җырлар янында минем күп выборым булмады дисәм дә була. Шуңа күрә мин саубуллашу җырчысы булам. Зөфәр абый. Менә дигән. Матурым, син молодец, молодец. Молодец, аңа уңышлар гына бар. Алда барысы булачак. Ой. И, кызымның, молодец.
Молодец. Уңышлар, барлык уңышлар. Диле! Молодец, кызым. Ой, бик булдык. Молодец. Диле, син шын җырчы кебек җырладың. Бер дә курыкмадың да, ничек сөйләштең? Зөфәр абый, син Зөфәр абыга үпкәләдеңме? Юк, үпкәләмәдем. Һәр кешенең үзенең фикере бар. Бик әйбәт, мин сиңа уңышлар телим. Жюриларыбыз барлык катнашучыларны тыңлады һәм аларның фикерләре дә бардыр. Шуны сорап алыйк әле. Хөрмәтле жюри, инде сез тыңладыгыз, күрдегез безнең финалистларыбызны. Нинди тәэсирләр калды безнең бәйге турында, безнең сәйлән тапшыруы турында? Зөфәр абый, хөрмәт йөзеннән сезгә сүз. Монда килгәндә үк инде без ишетеп килдек. 1000 бала арасыннан сайланып булган менә шушы балалар калган дип 8 дип һәм яна уйладым инде 1000 баладан сайлагач булар инде искиткеч талантлы, искиткеч тавышлы балалар дип һәм без аңа инандык. Чыннан да шулай икән. Бик авыр оценка бәя кую. Һәм инде мин уйлыйм алар алдагы көннәрдә безнең җырчыларның буынын үстерүче яңа яшьләр дип әйтер идем. Бу бит ул һәрбер конкурс ул сынау дигән сүз. Һәрбер конкурс ул баскыч ул. Һәрбер конкурс ул үсешкә бер адым. Шуңа күрә мондай конкурслар, мондай бәйгеләрнең кирәге бик зур. Мин чыннан да бүген шундый ләззәтләнеп, шундый куанып балалар өчен аларга шаккатып утырдым. Бала җырлау, балаларның җырлавын карап утыру үзе бер искитмәле табигый бер мизгилләр. Шуңа күрә алар һәммәсе индивидуаль бит. 8 яшьлек бала белән 13 яшьлек бала, 10 яшьлек, 11 һәммәсе алар индивидуаль. Менә аларга общий ниндидер күзлектән карап, ниндидер бәя биреп булмый. Мин менә һәрбер балага үзенә менә бала чыгып басты, киемендән алып, чыгышын карап бәя бирдем. Шуңа да минем бәяләр һәммәсе дә зур бәя бирдем. Чөнки һәммәсе дә индивидуаль рәвештә үзләренең бүгенге секундта башкарган җырлары белән мине тәэсир калдырды, тәэсир иттеләр. Шуңа күрә һәм инде конкурска килгәндә, әлбәттә кирәк мондый конкурслар. Үзебезнең кайчан алар бүгенге көндә радиодан бик күп яңгырамый бит ретро җырлар. Халык җырлары бик күп яңгырамый. Хәзер заманча, заман белән бара, әмма ләкин менә бу җырлар, алар нигез. Менә бу җырларны җырлап, алар үзләренә түгел, үзләренең янында булган шул ук яшьтәшләре карый, тыңлый аларны. Җырламый торган яшьтәшләре зәңгәр экраннар аша күрә, тыңлыйлар. Мондый җырлар да бар икән дип, алар да үзләренә тәрбия алып, киләчәктә үзебезнең милләтебезне үстерү һәм дә инде менә шушы мирасыбызны киләчәккә дә җиткерер дип өметләнеп, без инде монда рәхәтләнеп бәя биреп утырабыз инде ул балаларга. Рәхмәт. Беренчедән бик зур рәхмәт әйтәсем килә Шаян ТВ каналына, чөнки бу конкурсны оештырган өчен, балаларга шундый мөмкинлек биргән өчен бик зур рәхмәт. Бу конкурста иң мөһиме атмосфера. Атмосфера монда бик әйбәт. Һәрбер бала сәхнәгә чыккач, бик гади генә үзен ачып, матур тавышын күрсәтеп, менә шундый чыгыш ясаган өчен балаларга бик зур рәхмәт. Әмма дә ләкин мин сүземне әти-әниләренә әйтәсем килә. Чөнки һәрбер баланың әти-әнисе иң мөһим терәк. Һәм менә бу вакытта, конкурс вакытларында алар да көчле булырга тиеш. Чөнки конкурс ул конкурс. Бу конкурста тормыш башлана гына, ул башлана гына. Һәм һәрбер конкурска бик серьезный итеп карамаска, ул бит бер адым. Ул бит безнең өчен опыт. Ул безгә бик кирәк. Без үзебезне икенче төрле ачабыз, күрсәтәбез. Җиңелрәк карасыннар, бу бит бала үсә, рәхәтләнсен. Ул абсолют мәхәббәт.
Ярый, дөрес мәхәббәт. Дөрес. Дөрес мәхәббәт теге фан, үзеңнең баланың фанаты булмаска дип әйтәләр. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле жюри, сезнең фикерегез өчен, төпле фикерегез өчен, профессионал фикерегез өчен, куйган сәйләннәрегез өчен. Алар урынлы булды дип әйтә алам. Зөфәр абый, хәтта 9 балл куйсагыз да, ул сезнең тарафтан ул бик зур бәя. Рәхмәт сезгә, Илмира, әлеге егетләрнең арасында отырып безнең жюриларыбызны бизәп торганыгыз өчен. Һәм инде Рөстәм абый, сезгә аерым рәхмәт. Сез балаларның да, мин бит инде балалар яклы буларак алып баручының да мәхәббәтен яулап алдыгыз. Рәхмәт сезгә мактау сүзләрен таба белгәнегез өчен. Рәхмәт бик. Тагын бер турыбыз артта калды. Ретро җырларга багышланган этапның нәтиҗәләрен сез экраннарыгызда күрә аласыз. Озакламый Сәйлән проектыбыз тәмамланыр һәм финалистларыбыз гади тормышка кайтачак. Ләкин Сәйлән нурын, Сәйлән җылысын алар күңелләрендә саклап калырлар дип уйлыйм. Без сезнең белән сау булашабыз, ләкин киләсе очрашуларга кадәр дип әйтеп калабыз. Рәхмәт сезгә.